кеше булып калырга мөһимрәк. Балаларга мәктәптә дөнья тынычлыгын сакларга, күрше халыклар белән дус яшәргә, толерант булырга дип сөйлибез. Шул турада төрле акциялар үткәрәбез, балалар рәсемләр төшерә, антифашист көннәре үткәрелә, иншалар язалар. Бу махсус операцияны легитим түгел, гаделсез дип уйлыйм. Превентивный удар, вынужденный мер имеш, рөхсәтсез чит дәүләтнең шиген узып кергән икән, анарда гаеп. Азат булу, үз фикердә булу әлеге вакытта безнең илдә бик авыр. Хакимиятебез актив гражданнарга каршы көчле басым ясый. Безне ул эштән кудырырга, штраф түләттерергә, хәтта төрмәгә ябып куярга да мөмкин. Шул ук вакытта дуслар, туганнар белән аралашу бозыла. Сиңа халык дошманы, националь предатель дигән ярлыклар беләләр. Донослар язалар. Полициядан килеп протокол төзиләр. Хакимиятебез безнең авызны ябырга тырышса, конституцияны бозарга теләсә, без аңа каршы килергә тиеш. Әле илебездә сугыш игълан ителмәгән. Шуңа күрә президентны, армияны, хакимиятебезне без тәнкыйтьләргә хаклыбыз. Бу кануннарга каршы килми. Бу махсус операцияны ничек тә булса туктатырга кирәк дип уйлыйм. Чөнки бу рәвештә яшь ир-егетләр һәлак була. Аларның балалары, хатыннары ятим кала. Әти-әниләре үз яшьләре ага. Үземнең интернет челтәремдә беренче көндән үк махсус операциягә каршы булганымны яздым. Һәм халыкка аңлатырга тырыштым. Минем өчен кеше булып калырга мөһимрәк.